Җитәр күп укыма күзең катыр. Ой, Алла, син бигрәк тагын эрләмәгән, сукмаган дисең. Эрләнер! Орчыгын бөтерә белсәң, эрләнер. Җитәр миңа ялгыз каз шикелле каңгырап йөрергә. Вакыт узып бара югыйсә. Өйдәме? Өйдә шикелле. Кечкенә йомышым бар иде, күрше, комачауламадыммы? Исәнмесез, күрше. Ә, Аллага шөкер, исәнмесез, исәнмесез. Йә, йомышлап җибәр, күрше. Газетадагы абонентлар турында ишеткәнегез юкмы? Соң булсын да ди, шуннан. Барганыгыз юктыр бит. Булды бер андый гөнаһ. Тормыш булгач, бар да гел тәти генә булып тормый. Шулай инде, ә ничегрәк соң? Нәрсә ничек? Очрашу дим. Ну, барып кердем. Әйе, кердем. Утыра бер хатын. Утыра шуннан. Шуннан борылып чыктым да киттем. Ул утырып калдымы? Төп калмый нишләсен? Таныш булмаган кеше артыннан торып чыкмас инде. Кешенең хәтере калыр дип тә уйламадыңмы? Уйларга вакыт юк иде. Ошамагач, ник сөйләшеп торырга? Күңел өчен генә булса да! Кеше күңеленә ялган өмет салудан мәгънә күрмим. Туры ярып сөйләшәм, я бар, я юк. Әллә күңелегезгә ошаган абонент килеп чыктымы? Шулайрак иде. Ятып калганчы атып кал. Сынап карагыз. Күпләр матур гаилә корып җибәрә анда танышканнан соң. Эх, ошаса. Эх, ошаса. Мин аны болайрак тотып алыр идем дә ычкындырмас идем. Нишлисең? Үтәгәнче кысар идем. Нәрсә? Бу нинди килешмәгән эш инде? Нәрсә, әниеңә әйтер идем әллә, ә? Ярый, сау булып тор, күрше. Йә, белдеңме? Эх, әхирәткәем, серен беләсе иде, сере. Тагын нинди сер беләсең килә соң синең? Менә син миңа кара әле. Йә, шуннан? Яхшылабрак кара. Карыйм ич. Чибәрлегем дә бар бит инде. Бар шул. Буй-сыным да башкалардан ким түгел. Ким түгел шул. Эх! Башка хатыннар тирәсендә бал исен сизгән чебеннәр шикелле бөтереләләр. Менә шуның серен беләсе иде. Бездә Маша исемле складчы бар. Аркырлысы буе бер кәбестә тозлый торган мичкә шикелле. Шуңа гражданнар урамда күрсәләр дә, коридорда күрсәләр дә, авызларын җырып, Чего ты делать будешь, Машенька? дип торалар. Үләрсең кыланышларына. Серен әйтимме? Әйт, әйт. Әйткәем. Турысын әйткәнемә ачуланма, ярыймы? Синең, синең әз генә кимчелегең бар. Ике арада гына урамда сөйләп йөри торган сүз түгел, турысын ярып сөй. Өстеңдәге киемеңне син, син бер вакытта да алыштыра белмисең. Махсус яздырып алдырган спецовка шикелле. Әйе, ә ирләр бит алар, ирләр. Ирләр алар шыр җүләрләр. Әйе, хәзерге заман кызлары кебек ясалма керфекләр куеп, иреннәренә кызыл йөгертеп, хушбуй исләрен аңкытып, яннарыннан бер узсаң, ау эте шикелле иснәнә башлыйлар. Әйе, иң элек, иң элек аякларына күз салалар. Ишетәләр юкмы? Әйе, алар да инде карттар. Ах, ножки да, ножки, я! Нанные бардыр инде менә шушы ножкиларның, ә! Китсәнә! Зиләкәем! Кара әле менә аларны, ә! Да, болар белән күпләрнең башын әйләндереп була. Эх! Сүзләрең чын булса, испытать итеп карыйм әле менә. Мин хәзер киенеп күрсәтәм. Килешмәсә әйтерсең, бер аягым тегендә, икенчесе монда. Итәгенә ут капкандай чабулый. Кияүгә чыгарга вакыты җиткәч. Күрше, сезнең белән сөйләшеп алырга иде. Әгәр вакытыгыз булса. Бик яратам мин. Сөйләшеп утырырга. Рәхмәт. Вай, күрше. Китер фьюжерларыңны. Нигә алар? Булмасын. Монысы нинди бәйрәм хөрмәтенә? Сүз башы итеп кенә. Коры кашык авыз ерта диләр. Сез һәр сөйләшүне шулай шампан шешәсе белән башлыйсызмы? Аны да теләсә кем белән башламыйлар. Бүлгән инде шуны. Ашыкмый торыйк әле. Ә нәрсә турында сөйләшмәкче идегез? Менә күрегез, кем ашаганнан соң шушылай тарелкаларны калдырып китә, ә? Анысы ашыгу белән. Ашыгу белән. Сүзне чәкәштереп башларга иде. Сез ике атна ашыгасыз түгелме? Күченеп килүегезгә шулай булды ахрысы. Анысы да кем әйтмешли. Поправимый эш. Игътибарлырак булырга тырышырмын. Ни, моны сөйләрлек инде, Силия ханым. Юкса күрше алып рәхәтләнеп бер сөйләшеп утырган да юк. Тагын да шул, әнә коридордагы идәннәрне дә югаларга туры килер. Сүзеңне авырга алмагыз, таптап йөрисез бит. Минем идән юган юк бит әле. Монда яшәгәч, өйрәнергә туры килер инде. Шулай. Каршы килмәсәгез, мин аның өчен акчасын гына бирмим. Сез нәрсә? Минем кеше өчен ялланып идән юып йөргәнем юк. Тагы да шул. Бетмәдеме? Юк әле. Менә, менә чүп чиләкләрен дә чыгарып түгәргә туры килер. Мондый вак-төяк эшләрне минем ирем бөтенләй санга да алмый иде. Шулаймыни Шулай, әле? шулай, шулай. Һәм кайда соң? Кайда дип, ни? Ни? Соң. Соң. Китте. Кайда китте? Сәфәр киттеме? Ия! Менә шулай ярыймы? Шушындыйрак киенеп йөрсәң, теләсә кемнең башын әйләндерерсең, абаеп та эзләп йөрисе кирәк түгел. Миңа аларның әйләнә торган башлысы кирәкми. Я! Күршең егетләргә шатлыкмы? Ә? Карап туярлык түгел. Менә хәзер аңлый башладым. Кешенең киеменә карап сәлам бирәләр икән башта. Ха! Булгач булсын, шартлатып ачып җибәр әле, күрше. Шартламый гына торсын әле, күрше. Дөньяда болай да тавыш җитәрлек. Алай икән. Шартлатып кына калмыйм әле мин аны. Дөбердәтеп алам. Терес күргән әле мин. Хәзер үк барам. Адресын таптырып, хатын яздырып, башкалар ни язарга дип сүз эзләп утырган арада яшәгән урынына илтеп тә бирәм. Бик дөрес, бик дөрес, ахирәткәем. Ут уйнатып йөреп чыгар. Әйе. Һа! Хәерле юл теләп калсын. Әйе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алло! Кем әле бу? Ниночка, синмени? Тавышың үзгәреп киткән шикелле. Туңдырманы азрак ашарга кирәк. Бер эшем дә юк. Бер шешә шампан бар иде, шуны кем белән эчәргә белмичә утырам. Синең яндамы? Хәзер барып җитәрмен. Ипле генә кеше күренә үзе тагын. Артык кырыс сөйләштем шикелле. Хәер, ә дигәнгә мә дип торсаң, кадерең бел. Юк. Минем исемем Лилия. Бик матур исем икән. Мин Сәлим инде. Сезнең дә исемегез йөрәккә бик ятыш. Сүзләрен дә табып булмый шул. Табылыр. Табылыр дисезме? Тора-бара табылыр. Табыла күрсен инде. Ә сез кем булып эшлисез? Инженер. Ә нәрсә буенча? Техника безопасности. Мин үзем дә простой кеше инде ул. Тик алай да йөрәк җылысын теләсә кемгә әрәмшәрәм иткән түгел. Иң мөһиме шул инде аның. Бигрәк ямьле бүген көн. Күңел күтәренке чакта теләсә нинди көн дә ямьле күренә ул. Ә сезнең күңелегез ничек соң ул? Менә сезнең белән сөйләшкәч, рәхәт булып китте әле. Ә сезнең тору урыны кайда инде ул? Әлегә тулай торакта. Өйләнмәгәч квартира бирмиләр. Өйлән, аннан рәхим ит диләр. Ә минем квартирам бар. Бәлки, күчеп тә куярсың әле. Шулай инде. Ике-ике җирдә яшәп булмый. Сак белән сок шикелле. Ә ничә бүлмәле соң сезнең? Ике бүлмәле. О, анысы яхшы икән. Бала-чага булса. Булыр дисезме? Ә ник булмасын? Ни? Ни? Нәрсә әйтмәкче идегез? Мин сезгә, мин сезгә ошадым соң? Ә сез ошамаслык түгел. Җылы сүз өчен рәхмәт инде. Ә мин сезгә ничек? Менә ничек дип әйтим инде. Коеп куйган фәрештә инде. Арттырасызмы? Ошаган кеше үз җаныннан артыграк була диләр, дөрес икән. Мин дә шулай туры итеп сөйләгәнне яратам. Алайса, безнең характерлар туры килә шикелле. Лилия. Миңа да шулай тоела. Сәлим! Дәртле көйләргә ияреп, әйдәле бер бас әле. Бу шатлыклы минутларның соңгысы булмас әле. Бас әле, бер бас әле, матур басулар белән күңелемне ач әле. Атлы ситса күлмәгемне киярмен дигән идем. Үсеп буйга җитү белән сөярмен дигән идем. Кара әле артыңа, аякларым ирексездән сиңа гына тартыла. Төн буенлы күл буенда сандугачлы таллар бар. Бер ялгызым сагышланып көтеп йөргән таңнар бар. Бас әле, бер бас әле, матур басуларың белән күңелемне ач әле. Базарларга барыйм микән, хөрмәләр алыйм микән? Әллә сиңа ярыйм микән, ялгызым калыйм микән? Сиңа әйтәм, тыңласаң, барасы юк, күрәсе юк, сөям диеп тормасаң. Дәртле көйләргә ияреп, әйдәле бер бас әле. Бу шатлыклы минутларның соңгысы булмас әле. Бас әле, бер бас әле, матур басулар белән күңелемне ач әле. Бас әле, бер бас әле, матур басулар белән Күңелемне ач әле. Эш Үземнең чалбар бала. Теләсәм сызганырмын, теләмәсәм юк. Бик әйбәт юмагансыз. Качество знагы суктырып яшәргә уйламыйм. Шулай яхшырак булмас идеме? Булмас! Кайбер эшләргә мин кеше ялларга ниятли. Ихтыярыгыз. Сез артык кырыс кеше. Тагын нием ошамады инде? Тегендә басма, монда басма. Бас, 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 Шакир, бас, кухня белән коридор уртак, ну, юри бәйләнгәне юк та инде. Бәлки шулай да. Ә, өйләнергә ярый. Кемгә? Анысы минем эш. Ә җаны теләгән елан ите ашаган ди. Менә шуннан соң өй эшләре белән хатын булышыр. Күз атып йөргән кеше дә бармы? Бар. Чибәрме? Фәрештә. Характеры ничек? Әүлия! Характер. Мине! Мине котлый аласыз, күршеләр! Улдымы? Унда, унда! Әлегә юк ятасың инде. Сани булды. Физзарядка гына бит. Армиядә без аны кик таба идек. Ә минеке дә физзарядка ярата торган булсын иде. Үзең күрдеңме, ни кирәк кеше? Капка төпләрендә аунап ята торган кеше түгел. Аллага шөкер. Ул чәчләрен сыпырып җибәрүләре, каш астыннан гына карап куя, менә дигән заграничный. Әллә кайчан шул абонентларны шәйләп йөрисе калган икән. Министрын да ияртеп кайткан булыр иде. Инженердан начар түгел, эшли тартмый. Хатын-кызлар белән гулять итми. Үз янына алып киләм. Үземә чакырдым. Күршеләрем бер туганда яшибез, алардан аерылу читен дидем. Риза булдымы? Бер күрүдә гашык булгач, нишләсен бахыр? Котлыйм, балайны, котлыйм. Бер яхшылык кыл инде, ахирәткәем. Әйтеп кара. Ул бүген миңа бөтенләйгә күчеп килә. Син безне кунакка чакырган бул. Бергәләшеп, күңел ачып утырсак, ул үзен иркенрәк тотыр иде. Яхшы, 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 анысы гына качмас, кара әле. Сораштырдыңмы, хатыны, балалары булганмы? А? Беркеме дә булмаган. Саф җегет! Яше олыда түгелме соң? Анысы гәзитәдән укымадым. Син бит миңа укып бетерергә. Гаилә коруга дәрте бар. Әйе. Хәзерге кешеләр яңача яшиләр бит инде. Яше карт белән, карты яшь белән булсын гына. Тыңлап торган. Син нигә тыңлап торасың? А? Шпион! Мин сезне тыңламыйм әле. Телефоннан шалтырап тора дип торам. Ә нигә син шылтыратмыйсың? Ә. Номерны искә төшерә алмыйм. Ә! Хәзер исеңә төшерәбез аны. Эй, тукта. Карагыз, бара, икәүләп бер башны төяләр. Менә хәзер инде онытмас. Бик әйбәт иттек әләйме, күрше? Я, күрше, килештекме, шулаймы? Кайчанга дидең әле? Бүген килә. Нигә шул кадәр тиз? Ха! Без айга карап шигырь сөйләп йөри торган яшьтә түгел. Эх, магнитофонда булса! Эх! Магнитофонлы егетне әни белән дөмбәсләп кертеп җибәрдеңме? Хәзер. Шакир. Шакир. кечкенә бәйрәм иде. Кунакка килеп чыксам дигән идем. Һа. Әллә барып алыйммы? Төнге сменагамы? Ял ит инде алай булгач. Бик сагынган идем, Ниночка. Ярый инде, хуш алайса. Бәлки барып та чыгармын әле. А? Алло. Кем ул? Киләме? Ниночка! Килер, килмәс. Әллә, әллә мин әйтәм, ягындырамы? Юк. Яратмыйдыр ул сине. Нигә алай дисең? Ә яратсам, мин әйтәм, яраткан кеше янына чыгып килеп җитә. Яратмыймысы? Әле дә сагынуга түзә алмыйм. Ничек чыдармын ди. Төнге сменада икән. Ах, төнге сменада. Гафу ителә торган хәл икән. Төнгә шул. Алай булгач үзең генә утырасың инде. Хатын. Күрше хакы дип кенә инде. Менә, менә акча. Так, нәрсә алырга, кызлар? Куянны да арыздан итә торганын алып кайтырсың, ярыймы? Ярый. Бәйрәм күрмәгән баш түгел. Калганын үзем чамалармын. Урамы шушы өйгәнем. 21-нче кайсы? Монысы 17 инде. Тегесе 19-дыр инде. О, тегесе 21 булырга тиеш. Я Хода, я Хода. Уңган хатыннан юкмы? Хатыннан хатын шикелле булса, уңармын билгеле. Ничек тә әле ул? Ах! Хикматулла, җанашым, бәлешләр кайнар чагында торып ашап ятасыңмы әллә, лачыным? Эх, ма, шулай гына бәлешләрен ашатып торыр микән? Әгәр, әгәр ул Мансур хатыны шикелле булып чыкса? Син башыңны күтәрәсеңме инде, карт керәшен? Сыртыңа уклау төшкәнне көтәсеңме әллә, бакча карачкысы? Дип кайгы башласа, уклау, Ходай күрсәтмәсен! Менә ак башлысы, газлы су, тегесе монысы. Җитәме? Әллә инде тагын ничек эчә бит. Боларны буташтырып эчсәм, үкәләп чыгып китәчәк. Җитми калса, миндә запас бар. Алло? Миңа түгел. Юк, юк. Алло? Хәер, мин... Минем ничек яшәвем нигә сине борчый башлады? Мин тапмаслык кешеме? Бик әйбәт кеше. Хәер, җитмәсә, җитмәсә үзе җырчы да. Ничек дисең? Син бит ир таба алмыйсың дип мине ташлап чыгып киткән идең. Ах, ишетәсең киләмени? Хәзер, хәзер. Кергән миләшкә, сагынуларым бетәр иде, сезне күреп сөйләшсәм. Эх, тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем? Эх, тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем? Агыйделгә басма салды. Ишеттеңме? Башка кереп йөрмәсәң дә була. Йөрмәсәң дә була. Рәхмәт. Ни сөйли? Кереп чыгыйм әле дип сөйләшәсем бар. Менә бер дә телем кычытып тормый әле. Кайвакыт бигрәк кырыс сөйләшә. Кайвакыт түгел, кайвакыт түгел, мин һәрвакыт шушындыймын. Бер гаепсезгә ташлап чыгып киткән икән. Колач җәеп тора алмыйм инде. Сорарга җае да чыкмады. Сез нигә аерылыштыгыз? Нигә дип, юктан гына тавыш чыккан иде. Шунда мин аңа үземнең ир икәнемне кисәтеп куйдым. Ир кирәк түгел, миңа бала гына кирәк. Бала укыгач ике сәгать тә тормыйм дип ычкындырды шул вакытта. Яратып яши дисәң, аның планнар бөтенләй башкача икән. Килеп тә җиткән. Килеп тә җиткән. Килеп тә җиткән. Ой, Күршедәге, күршедәге телефоннан гына шылтыраткан күрәсең. Килеп тә җиткән. Шакир! Шакир! Зинһар өчен минем ирем булып кына сөйләшегез дә, үтенеп сорыйм, Шакир! Үтенеп сорыйм, Шакир. Ярар, сөйләшермен. Рәхмәт, мин монда күрше бүлмәдә генә булачакмын, ярыймы? Рәхмәт. Ниләр бар? Исәнмесез. Кем дип белик инде? Белгертербез. Куй әйберләрен. Килдек дисең инде. Аллага тапшырып килдек әле. Нәрсә күзләреңне шарда итте? Миндәй кешене күргәнең юк идеме? Бар иде, бар. Сыек. Алхан белән терәшергә боткам шактый күп ашыйсың бар. Ә нигә мин синең белән терәшергә тиеш? Чөнки мин аның ире. Алайса, нигә мине чакырды соң? Дашма. Чакырмады. Билләһи идем чакырды. Чакырмады, мин тыңлап тордым. Ә мин дурак баш, тулай торактан хатын янына кушам дип чыгып киттем. Дүрәк баш икәнең маңгаема язылган. Элдерт моннан. Кая элдерт? Теләсәң кая, җәһәннәмгә. Кире кайту бик уңайсыз. Берәр анда идәндә дә торырга риза бит. Әле син китү ягында түгелмени? Сразу берәгәйле итеп аңлатам мин сиңа. Нигә сызланасың? Җиңелрәк булсын өчен. Китмә, псих! Күрсәтәм мин сиңа психны. Шакир, Шакир, ныграк бир, башка кереп йөрерлек булмасын. Полиция! Үтерәләр! Пырылдама. Үтергән җиргә полиция килми ул. Абау! Абау, менә, менә ни хикмәт! Лия, Лия! Син кайда? Кычкырма әле, кирәгем бетсен, башка кереп йөрерлек булмасын. Син нишләп минем Сәлимне кыйнатасың? Ай, җибәр! Сез шулай минем бердәнбер кешемне шулай каршылыйсызмы? Һәй, болар нишлиләр тагын, эй? Бездән үрнәк алганнардыр. Эй, туктагыз әле! Һәй, сез нигә сугышасыз? Син нишләп минем Сәлимне кыйныйсың? Ай! Сәлим, Сәлим, иркәм, иркәм, Сәлим. Сәлиммени? Юк, мин Сәлим түгел. Ипле генә яшәп ятканда, тулай торактан чыгып киткән дурак баш. Гафу итегез, гафу итегез, зинһар өчен, мин, мин сезне үземнең ирем дип белгәнмен. Миңа охшаганмыни? Юк, юк. Охшамагач, нигә ныграк бир дип кычытып торасың? Сәлим, дим, иркәм, мин чәчкә генә алырга дип чыккан идем. ачасыз икән. Зур рәхмәт. Акылга утырттыгыз. Үзебезне зинһар өчен. Ачык тотма, гафу ит. Гафу үтенгән тән җәрәхәте бетми. Син! Син! Син нигә миңа суктың, а? Әйе! Син нигә аңа суктың, а? Ярар инде, җитте булды. Ялгыш килеп чыккан хәл. Сәлимкәем, йөрәккәем, гафу үтенде. Әйдә, әйдә чыгыйк. Әйдә, әйдә. Безгә сый-хөрмәт әзерләп торучы шушы күршеләр. Нинди генә мәҗлес булмасын, җәмәгать. Йодрык белән сыйлый башлаганны беренче тапкыр күрәм. Мин әле чемоданнарымны. Авыр түгел ул. Алай да бир әле. Бир, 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 бир. Әйдә, әйдә чыгыйк. Әйдә, әйдә, йөрәккәем, әйдә, әйдә. Ие, минем квартирам ошадымы? Самый раз инде анысы. Кыяфәтең дә килешкән. Әйе. Килешә. Әйдә, әйдә керәбез. Әйдә, әйдә, әйдә керәбез. Әллә кермибезме соң? Инде үпкәләү килешми. Өстәлдә әзерләнгән. Әйдә, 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 әйдә. Башта син кер. Атмосфераны йомшартып куй. Ә син? Ә мин бераздан керермен. Ярый. Ә алар кайда дип сорасалар, ни диярмен? Тәмәке тартып калды диярсең. Алар синең тәмәке тартмаганны беләләр бит. Соң ир кеше бер тартты да җибәрде, шул нәрсә. Ярый. Минем арттан кереп җит. Керермен. Озаклама. Керермен. Кереп җит. Кереп җит. Озаклама. Я? Озаклама. Болар юри кеше чакырып талап чыгара торган берәр банда түгел микән? Әллә акчаны кассада тотам. Тукта әле, тукта әле. Бераз йөреп килим әле мин. Син үзең дә инде кешенең исемен, неен сорамый торып туктый башлагансың. Кем белгән аны, үзеңнән ныграк керергә кушып кычкырып торгач. Әй, үпкәләттек кешене. Хәзер күңел күтәрәбез аны. Сиңа әйтәм, мин әйтәм. Бөтен эшне җимерә яздыгыз. Кайда соң әле ул үзе? Берне тартам әле ди. Бәй, син бит аны тартмый дип әйткән идең. Дулкынланам, берне тартам әле ди. Шакир, Шакир, кая чакырып керәбез? Я үзе керер әле. Нигә соң син аны калдырып кердең? Китеп барса, ә? Сәлим! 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 Шушы музыканы, ә? Сагышлы көй бу. Эч пошырма әле, соң киттек әле шушы. Тагын мин гаепле. Бер кайда да юк. Бер кайда да юк. Бер кайда да юк. Эй, Ходаем! Эй, Ходаем! Бәхетсез булыр икән башкаларым! Шулкадәр дә матур гына җыелып утырабыз дигәндә кирәк бит шушындый да бәхетсезлек. Бәхетсезлек түгел! Азгынлык бу! Көпә-көндез сүз берләшеп, кеше кыйнап ятасыз! Дөньяга алда көн булып яшәдек бит, нигә нахак бәла тагасыз? Нәрсә тагыйм мин сезгә? Мактый-мактый, батырлык медале тагыйм әллә? Мин сине куштым. Кушкандыр, кушкандыр. Үзенең ире булмагач, көнчеллек корты кимергәндер. Мин бит сиңа Сәлимне кыйнарга кушмадым. Аларны күргәнем бар идеме? Сугышта аның исемен сорарга кирәк инде. Исем сорап кыйнаганны кайда күргәнем бар? Уклау күтәрү остасы үзенә алышырга кирәк иде алай булгач, миңа охшарга түгел. Менә башка вакытта гел шулай язармын, ярыймы? Синең хатының юк бит әле. Юк икәнен күреп торасың. Алимент түлисеңме? Бала булмагач нинди алимент түлим? Яшең ничәдә? Юк, нинди сорау бу? Син миңа җавап бир, җавап! Кызда шуннан. Киемгәнем, кыяфәтеңдә килештем. Әйдә! Кайда? Миңа Нигә? минем ирем буласың. Мин ничек була алам? Гади генә. Син Сәлимне кыйнадыңмы? Ялгышлык белән. Анысы миңа нипочем. Син кыйнаганга кайтып киткән ул. Шыта крутая! Туктаган нәрсә шаярып дигәч тә. Яхшылык белән риза булмасам, полиция белән алып керәм. Сине, сине! Анда минем булат бар! Ир кирәк булган. Әй, ә исенә төшкән. Нәрсә ирнең иске чикмәне минем әле. Туда, суда, тарткалап йөртергә. Алай булгач, минем Сәлимне табып китерергә! Мин озак көттермәдем, ә? Әйем, ана бит синең Сәлимең. Куркып качканмы дип торам. Сәлим, Сәлим. Коркып өкеп йөри торган малай түгел мин. Күрше йортта бер әби өскеп капка сумкасын менгезеп куярга сораган. Ишеген ача алмый, җәфаландык. Сәлим. Буласың икән Сәлим. соң. Ягез әле, җәмәгать. Түргә узыгыз. Син кыенсынма, сүз сөйләгән бул. Сөйләрмен, сөйләрмен. Үз гомеремдә 50 мең китап укыдым. Я, я Сәлим, сүз сиңа. Нидән башлыйбыз? Мөмкин булса, чәй эчеп җибәрергә идек. Әллә мәйләп җибәрәбезме, Сәлим? Рәхмәт, тамак кипкәнгә майсыз да бик яхшы. Рәхмәт. 40 градус икән бу. шул аракыга китеп барды. Хатыны иреннән калышмады, өсләрендә сәламәт. Балалары яланаяк йөрделәр. Ачлы-туклы очны очка чак ялгап бардылар. Эчмәгән нәрсәләре калмаган иде аларның. Ул, ул денатурат дисеңме, менә одеколон, менә кая китереп җиткерде бит кабахәт. Бер заман авыл урамында алпан-тилпән җырлап йөрүче Шәркәй күренми башлады. Хатыны да күзгә чалынмый. Эй, моторлы пычкысы бар иде аның. Чакыра берәү утын кисәргә, кисә бу барып. Эш беткәч, хуҗа кеше аракы чыгарып куя бит инде. Анысы үзең генә эчәрсең, миңа эш өчен акча гына килеп чыга, ди Шәкир мулла. Печтек тапкан безнең ул, хуҗа. Әллә мине гомер буе эшләргә яралган дурак дип уйлаган идеңме? дип җавап бирә Шәркәй. Бәлешләр ката, Сәлим. Катсын, катсын, борчылма, тешләр нык бит. Шулай итеп Шәркәй белән хатыны эшеннән ваз кичкәннәр. Шәркәй менә авыр эштә бик бөккән кеше. Менә мин сезгә яшьләрдән бер пример китерим. Тигез гомер итегез. Шуннан яшьләр ни кыланган булалар? Болар кая киттеләр соң әле? Колакларын ял иттереп киләләр. Нигә? Нигә дип? Сине монда доклад сөйләргә чакырмаганнар. Өстәл әзерләнгән икән, ашарга, эчәргә кирәк. Сүз белән тамак туймый. Ярарсың, сыздырып җибәр инде. О, күптән шулай диләр аны. Әйдә. Тотып җибәр. Исертер бит малай. Алкоголик. Гомеремдә эчкәнем юк. Шушы яшемә җитеп, квастан узмадым әле. Молодец, егет икәнсең. Шуны да бел, бер рюмкадан алкоголь күрмәсең. Кызлар. Үз-үзләрегезне карап утырыгыз инде, ярыймы? Кызлар, сезгә кайсысы? Юк, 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 миңа чәйдән башка ни, ни. Ә сезгә? Миңа да шулай. Син, Сәлим, кыенсынма, күршең белән чәкәштереп куй. Ир кешегә бата ул. Ә нигә алай, Сәлим? Чәкәштереп куйдым инде ишетмәдем. Йотып та җибәр. Шунымы? Ник сиңа коньяк кирәк мәллә? Гомеремдә эчкәнем юк. Әзмәвердә ирләрне мүкәйләтеп йөрде шул. Бу якты дөньяда аның ни кызыгы бар? Алай кыланганчы, урманга чыгып гөмбә җыйдым. Менә. Алтын икәнсең син, Сәлим. Без бакыр булсак та ярап торыр. Ул да тутыкмый. Сәлим, брат, сөйгән ярың белән кавышканда 100 грамм гаеп эш түгел ул. Тот әйдә. Утырма, хатыннардан сорады. Шулай дисеңме? Шулай. Бик тәмсезме ул? Үзең инде авызыңа капла инде, егет бул. Эшкә тыңалма, кышка өреп җибәр. Ай, ай! Чакырын! Чакырын! Нәрсә чакырырга? Скорый помощьны чакырыгыз! Ашыгыч ярдәм, ашыгыч ярдәм, Шакир. Нәрсә йотып җибәр. Юк, юк, юк. Шакир кирәкми. Нәрсә? Үттеме әллә? Каны кыздыра башлады. Молодец. Болай булгач, кеше буласың, брат. Әйдә. Кара әле, күрше. Сыздырып җибәр инде. Мин дә җырлый беләм бит. Вау! Хыт таңга кадәр җырлаучы гына булсын. Ал. Йөрәк янган чакларында, Йөрим урам чатларында, Күрешергә сәбәп эзлим. Кайдасың син, Лилия? Мәхәббәт дөрләп кабына, Күңел сагына, сагына. Күпме көннәр сине көтәм, Кил әле, кил, Ялия. Йолдызлар белән сөйләшәм, Тулган ай белән серләшәм. Синнән бер хәбәр әйтмиләр, Кайдасың син, Лилия? Тормыш юлларымны киңәйт, Шифалы сүзләреңне әйт. Шуның өчен сине көтәм, Кил әле, кил, Ялия. Торып калды сагышларым, Тирә-юньдә танышларым, Җаным теләп көткән кешем, Үз янымда, Лилия. Уйныйк әле, көлик әле, Тормыш ямен белик әле, Елмаеп яшәү зур бәхет. Көл әле, көл, Ялия. Уйныйк әле, көлик әле, Тормыш ямен белик әле, Елмаеп яшәү зур бәхет. Көл әле, көл, Ялия. Лилия. Әйдә, брат, молодец, уже булдырасың. Ник булдырмаска? Кеше калганнан дигән идегез мәллә? Менә, кара әле. Апа. О, хәлле генә егет икәнсең. Минекеннән ким түгел. Ярыйсы гына. Машинага мал төяп йөрергә яратмый. Ялгыз кешенең гардероб өстендә байлыгы кесәсендә булырга тиеш. Кесәдәге мал хөрмәтенә берәрне кабатлыйбызмы? Соңгысы булса, риза. Син дигәнчә булыр. Әйдә, күзеңне йом да, авызыңа капла. Капкалап. Капкалап. Күңел итеп тә утырабыз да соң, ә? Бер туганнар шикелле. Сәлим, Сәлим, син бераз капкала. Әйе, капкала. Рәхмәт, рәхмәт. Мин ач түгел. Уклау белән. Таң сәгате белән нинди тавыш, ә? Әй, синнән сәгать сорап торалар, ди. Башымда. Сөйлисең син, иртәнге сәгатьтә башларалар дип. Ә? Ярылырга теләгән кеше сәгать сорап тормый ул. Кайда? Кайда син? Ипләп, ми чәчрәп чыкмаган бу. Мие чыкмаган, бераз анык күренә. Ничек соң бу? Уклау белән бит бит. Баш ярылгач ничек булса да барыбер түгелмени? Яралуы факт бит аның. Ачуланышкан идегезмени? Минме? Маңгайга кунып каны сугылган чиркигә дә ачуланган дип минем. Мин аңламыйм, Лилия, һич көтелмәгән хәл. Тикмәгә генә түгел дә, сәбәбе булмый калмас. Бар, конечно, бар. Сән үзең дә беләсең. Властьның кем кулында икәнен белгертеп куймакчыдыр. Башка, башка ни булсын? Ачмагыз, ачмагыз, ачмагыз. Сәлим! Сәлим, сезгә кермәдеме? Сәлим. Сине эзлим! Өске катта да, аскы катта да юк. Мине эзлисеңме? Уклау бөтен. Чуттан чыккан кешене генә эзлиләр. Мин пока мест андый рәтендә түгел әле. Сәлим! Әзрәк эләкте миңа дип. Кул тотып тагын берне ямамакчы идем, ә? Башын яргансың бит син. Мин аның башына сугам дип түгел лә инде. Алай булгач, ат башына сугам дип суктым әле. Ат башы түгел бу, Сәлим башы. Ой, ой, каты сөйләшкәндә дә авырта. Кечкенә чагымда җансыз идем. Алай да әткәй мәрхүм тырнак белән дә чиртмәде. Хатыннан күрергә язган, язган икән уклау хикмәтләрен. Үз гомеремдә, үз гомеремдә бер өйләнеп бит әле ул. Сәлимкәем, йөрәккәем, өстәлдә камырларым да басып куелган. Субала камыр белән учым булгач, Сәлим, мин сиңа никадәр акча белән килдем. Ә нинди дөнья бу? Мин иртән торып, йомшак табанлы песи шикелле аяк очларына басып, кухняга чыгам. Тамак кипкән иде. Шакир, су бир әле. йөрәккәем, өстәлдә чәйләрем дә әзерләнеп куелган. Алай икән. Рәхмәт. Шуннан малай, хәерле иртә дәсе урында шап инде башка уклау белән. Әллә Әфганстанга барып эләкте микән дип торам. Сез дә генә шөкер, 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 монда икәнмен әле. Соңын мине, мине. Син! Син мине нәкъ шундагы дошман шикелле. Ишек артындагы урындыкка басып саклап торгансың. Бу җитмәс дип уйлагансыңдыр инде. Күздән йодрык кадәр утлар күренде малай. Синең шундый хәлдә калганың бармы? Юк, хатын-кызлар белән чуалырга ярамый. Һа? Һәм чуалмады. Миннән сиңа, Шакир, миннән сиңа менә васыять. Сәлим! Күреп торасың. Хәер, үзем гаепле. Беркем дә китереп тапмады. Газетка язып үзем эзләп таптым бит, дурак баш. Әйдә, әйдә, аяклар исән чыгып чабырга. Туктагыз Аллага әле, шөкер. туктагыз әле, аңлашыйк. Хатын-кыз тикмәгә генә болай кыланмас. Шулаймыни? Шулай. Беләсең кем ул хатын-кыз, әй? Кем? Әйтимме? Әйтимме? Әйт, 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 әйт. Настоящий штирец ул хатын-кыз. Менә кем. Лилиякәем, бәлки син үз Лилиясенә аңлатып бирерсең, ә? Мин бүген бик иртә тордым. Сәлим торуга вак бәлешләр пешермәкче идем. Камыр җәергә уклау эзлим. Ышкаф башына куйганмын икән. Шуны үрелеп алам дигәндә артымнан кемдер әһәм дип дәшүгә куркудан чайкалып киттем. Шунда эләкте бит телгә! Табаннары гына ялтырап калды. Сәлим, тавыш бирә генә чыксаң ярамадымыни соң шунда? Сөйләп торасыз инде. Таңнан торып тавыш биреп йөрергә тайга түгел бит ул. Шәһәр квартирасы. Синең бит аны юри сукмаган башыңа. Ялгыш икәнен белсәм, мин дә чыгып чапмаган булыр идем. Сәлим, йөрәккәем, әйдә чык. Менә өчәр көн кайтмый торган иде өеңә. Менә мин сезгә яшьләрдән тагын бер пример китерим әле. Китерә күрмә. Нигә? Ялгышлык бит, Сәлим. Син дә шулай кайтмый йөрерсеңме? Берәр сәгать көт. Бер сәгать. Ярый, алайса, ярый, ярый. Тәмле ашларым да пешеп өлгергән булыр, ярый, ярый. Ашыйсаң булса каткан сухарига да ризамын. Менә татулашып та куйдыгыз. Чык син аның янына көттермә. Әйе, юкса ул борчылып тора бит. Күңеле төшмәсен, чык син аның янына. Чыгарга дисезме? Аллага тапшырдык. Нәрсә булды тагын? Син, күрше, ишекне бикләми тор. Нәрсәдән куркасың инде тагын? Сакланганыңа саклармын дигән. Ярар, бикләми торырмын. Рәхмәт, күрше. Күңелле башладылар болар. Тора-бара тагын ниләр булыр. Җайланыр. Тормышта тавык-савык шалтырамый тормый. Тик менә Нәрсә әйтмәкче идең? бер-береңне яратышып өйләнешмәгәч, нинди тормыш инде ул? Бер-берен яратып өйләнешкәннәр әллә күп эш кыралар. Әнә үткән, үткән айда күрше подъезддан бер кыз кияүгә чыккан иде. Ул машиналар белән килеп алдылар, ә икенче көнне җәяүләп кайтып төште. Бик яшьләрмени? Яңа гына армиядән кайткан шикелле егете, ә кызы унны бетергән. Бер төндә күңелләре бизгән диген, ә? Миңа тотылган товар кирәкми дип җибәргән тегесе. Ә болар абонентлар. Барганы кемгә барганын, алганы кемгә алганын белеп торалар да бит, шаккаттырып яши әле болар. Шундыйлар күкрәккә куялар бит әле. Икенче көнне җәяү кайткан тотылган товарны түгел. Тик ул кызның шанслары күбрәк хәзер. Нинди шанс? Аның хәзер кияүдән кайткан дигән исеме бар. Ә, булса соң? Ну, ирләр арасында ул исем тотылган товар белән бер мыскалда. Шунда. Андый хәлләр дә булган. Хәтәррәкләре дә бар. Элекке квартирада яшәгәндә күршебездә ике балалы хатын бар иде. Бер кайда да эшләми, ире юк. Ну, ике баласы ике ирдән. Икесеннән дә алимент ала. Үткәндә-сүткәндә сөйләшәсең. Чибәрлегең дә бар. Нигә ташлап киттеләр алар сине дип сорады. Алар ташламадылар, мин ташладым дип җавап бирде. Балалар булгач, аталарның акчалары гына кирәк булган. Соң андый расчет белән кияүгә чыгып, кеше яфаларга нигә кирәк инде? Беләсеңме, андыйлар бер мин генә түгел. Андый рәхәт тормышка үземне дә дус хатыным өйрәтеп җибәрде. Хатыннардан гына гаеп эзләмәгез. Ир кеше үзе сүз катып тарткалый башламаса, бер хатын-кыз да аның муеныннан асылынып бармый. Менә синең үзеңнең күченеп килүеңә күпме генә вакыт үтә, ә? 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 Үткән тормышың бөтенләй булмагандыр. Свиданиега чабасың. Үзең соң. Нәрсә, нәрсә мин? Мин, мин ул эш буенча гына. Мин дә Боргаланма, авырткан башың белән. Авыртамы? Бар инде анысы. Мин бит Махмурдан чәй генә эчәм. Әстәгъфирулла, суннан эчкәнем юк. Алкаш! Коеп куйган алкашка! Әй, су икән бит бу! Су кырылырсың. Бер-бер артлы көннәр, айлар узды, Тынгы белми йөрде күңелем. Сизелең микән, күреп йөрдең микән, Минем өчен син ят түгел. Яр сайласам, булсын мәңгелеккә, Йөрәк давылларын басарлык, Пар канатлар белән җилпенерлек, Бәхет булып күккә ашарлык. Нигә инде мине күрү белән хыялыма өмет сузмадың? Нигә эретергә тырышмадың җан өшеткеч салкын базарын? Яр сайласаң, булсын мәңгелеккә, Йөрәк давылларын басарлык, Пар канатлар белән җилпенерлек, Бәхет булып күккә ашарлык. Эш барамы? Бетте инде. Бетте? Шакир, идән юганда чалбар балагын сызганып куярга кирәк. Үземнең чалбар балагы. Теләсәм сызганырмын, теләмәсәм юк. Бик әйбәт юмагансыз. Качество знагы суктырып яшәргә уйламыйм әле мин монда. Шулай күңеллерәк булмас идеме? Булмас. Күңелемнең сандугачы булып килеп кердең тормыш юлына. Мин каршыңа барам чәчәк түгел, Йөрәгемне тотып кулыма. Яр сайласам, булсын мәңгелеккә, Йөрәк давылларын басарлык, Пар канатлар белән җилпенерлек, Бәхет булып күккә ашарлык. Нәрсә язганнар гәҗиттә? Бала яралысын пробиркада үстерү юлын тапканнар. Пробиркада? Әйе, кызыкмы? Кызык. Сен хәзер без кирәкми дә әллә? Ул турыда язылмаган. Тавыклар, үрдәкләр инкубаторда чыга дигән. Хәзер адәм баласына да чират җитте. Пробиркада имеш. Язып җибәрсен аларга, алай мәшәкатьләнгәнче хатыннар монда гына җибәрсеннәр. Юнсез! Боларга ничек тә ярап булмый. Америкалылар проверкада бала үрчеткәнгә мин җүнсез булып калдым. А, Тышта бер күресе үлеп чәй эчәсе килә. Әнә күршедә генә сыра саталар. Мондый да сыра эчеп, башның көтәсе генә калган иде. Кара әле, күрше. Син нигә кияүгә чыкмыйсың? Яшем җитмәгән. Алай икән. Ә, җитсә чыгар. Чыгар иде. Чыгар иде, нигә сорыйсың? Әллә өйләнәсең килә, ә? Ялгыз яшәү дә рәхәт түгел. Сирәк кенә булса да бәлешләреңне ашыйсы килә. Салмалы аш. Төче коймакларында. Сорап торасың тагын. Пешерә белмим. Рәхмәт искә төшерүеңә. Шалтыратып рәхмәт. Алло. Кара әле. Иртәрәк шалтыратырга вакыт булмады шул. Сагынган идем менә. Кара әле, бер кызык сорау бирим әле. Син бәлеш пешерә беләсеңме? Беләм. Салмалы аш, төче коймакларын да. Телемне йотарлык итә. Алло. Алло, кем бу? Алло, Зилия. Безнең телефон берәрсе белән тоташтырылмагандыр. Юк, үзебездә генә. Өйләнергә исәпме әллә? Маңгаен тотып кара. Нигә? Кызу түгелме, тотып кара. Юк. Кан басымы күтәрелеп китте микән? Күзләргә кара. Гадәттәгечә. Агай шуннан? Юк. Миндә бернинди үзгәреш тә сизелми. Мин сөйләшүем генә сәер. Сәер? Во! Ычкына башлаган. Юксыз сөйләмә инде. Ялгызлыктан бу. Ялгыз кешенең иң акыллысы гына да сирәк кенә булса да ычкынып алгалый. Бер дә эшең булмыйча эч пошканда хатын белән талашуга җитә буламы соң? Сөйлисең дә сөйлисең, бер нәрсә дә аңламыйм. Ычкынган кешенең сүзен бик аңлап булмый. Соң тәртибе белән аңлатып кара әле миңа. Ал шул трубканы. Ага. Әйт берәр сүз. Нинди сүз әйтим? Лилия, син мине яратасыңмы дигән. Яратам. Син трубкага әйт. Лилия, син мине яратасыңмы? Җавап бармы? Юк. Беренчедән, бездә телефон юк. Ә икенчедән, мин номер җыймадым. Кешегә сөйли күрмә дип. Менә мин шулай торып алам да. Номер җыймый гына сөйли. Ә ул миңа җавап бирә. Кем? Исеме белән адресын әйтсә, кем икәнен мин дә белгән булыр идем. Менә син бу хәлгә ни әйтерсең, ә? Соң ни дияргә? Кеше монда юктан номер җыймый гына телефон трубкаңа сүз сөйләмәс. Беләсеңме нәрсә? Без чын өйләшкән. Миңа аны Юк. Телефонга. Зәхмәт калган. Өшкерергә кирәк. Кемнән? Минем Лилия өшкерә. Бау белән. Мин чынлап әйтәм, әбисеннән өйрәнеп калган. Минем әби дә теш юраучы инде. Рас килә идеме? Кем хәтерләгән аны? Слушай, сынап карарга кирәк. Кара әле, өшкергән өчен хәер бирелгән микән аңа? Анысы белмим. Үзең алып керерме соң? Бар. Тиз йөре. Ярар. Күрше, нигә уйга баттың? Юк, болай гына. Нәрсә булды? Өшкерергәсең. Алло. Җен. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Җен. Синең урының монда түгел, бисмиллаһи. Шуны ишетү белән чыгып кач. Качтыңмы? Киттеңме бисмиллалы өйне ташлап? Бисмилла белән түгел, мылтык белән кусагыз да китәсе эшем юк! Лилия! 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 Зәхмәт кагылды! Башка эзләнеп карарга кирәк. Алло! Ашым эшләргәме? Исәнмесез, мин шалтыратам әле. Мин дә Сәлим. Ни, хатынга зәхмәт кагылды. Ничек дип телефонны өшкермәкче иде. Ничек өшкерәләр ни? Дога укып. Бер бер стакан чәй эчтем. Ә слушай, бер чакыда чәй килеп хатын өшкереп кара. Лилия! Син кая китеп бардың? Сукмый. Нәрсә, адресны әйттеңме? Сорамадылар. Нәрсә, үлгәнмен? Менә үлсә хәзер шулай була инде. Үткән атнада гына бер чакны туганым күмгән иде. Кил, миңа түшәйне шул кабер казырга. Әле син миңа кабер казырга да иренәсеңме? Киләкәем, рәхәтләнеп казыйм. Хәзер мин сиңа казыйм. Кызлар, китәм. Хәзер иплим мин аны. Бала-чага булмагыз инде. Ай, Факир, тагын башны тиште. Бар, полицияне чакыр. Җибәрәм. Бала яшәп булмый. 15 суткага кандалалар себетеп кайтсын. Үзем шалтыратам. Беркемгә ышаныч калмады хәзер. Алло, полиция. Мине бүлдерми генә тыңлап торыгыз. Так, минем хатынны әйме 15 суткага утыртып чыгарга кирәк. Бу нинди хикмәт, ә? Иң беренче көне кереп танышып өлгергәнче, исемне сорап тормый идәнгә салып изделәр. Булдымы бер? Булды. Икенче көне уклау белән башлап төштеләр. Менә булды ике. Әле генә телефон трубкасы белән тагын менеп төштеләр. Күпме чыдарга була? Чуен түгел бит ул атлаган саен дөмәсләп торырга. Адәм башы. Тем паче минем баш. Сәлим. Номер җыймадың. Соң номер җыймыйсың да җавап бирәләр дидең лабаса. Исемнәрен Ниночка. Ошаса алып кайтырмын. Бөтенләйгә Ниночка. О, о, бик вакытлы кердең әле, күрше. Үзем, үзем чакырырга дип тора идем югыйсә. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Кара әле, бүген эшләрең тыгыз түгелме? Әллә күммегә барыпмы дигән идем. Юк, тукта әле. Урман бүгенгә калып тора. Мин тегендә барып кайтмакчы идем. Кая? Син танышкан җиргә. Ә, бар, конечно, бар. Ә моның кыллары тарткалап карамадыңмы? Карадым. Ничек соң? Бар, тарткалап караган белерсең. Усалмы әллә? Икесенең берсе я өйләнергә, я моннан китәргә. Слушай, күченеп йөрмә. Гомер буе ялгыз яшәп булмый, так что әйдә, өйлән. Ярар. Анысы калып торсын. Әгәр дә ул миңа ошаса, мин аны да алып кайтам. Син өстәл хәстәрләп куярсың, шоколадлы конфет, торт. Гомумән, хатын-кыз ярата торган. Нигә көләсең? Хатын-кыз кызып кочаклаганны ярата икән ул. Ә калганны пустяк, кирәксә, өстәл сыгылыгы итеп ташып куярмын. Юк, ул кадәр үк кирәкмәс тә. Бәлки, ошамас та. Не, абонентында ничек язылган? Менә. Өй эшләрен яратучы, өй эшләрен яратучы яшь хатын. Монысы ошый миңа. Миңа да. Урамнан керми торган биләмче түгел икән. Юкса язалар бит. Мин театр, танцы яратам. Театр ярым. Ну, малай кияүгә чыккач та, табаны кычыткан шикелле танцыга чаба башласа, андыйлар ирләре янына ачыккач кына кайталар, ди. Буе 165 сантиметр. Каланча түгел, ярыйсы. Авырлыгы 55 килограмм. Ашарга туймый торган бирән дә. Хәзерге вакытта нәкъ шундыйлар кирәк тә инде. Чәче җирән, менә монысы ошады ди. И, анысы гадәтең. Аларның бер караганда җирән, икенче кара. Аның ала кына да ала. Ие. Килешер дисең инде, ә? Самый раз синең өчен махсус ясатып алган шикелле. Нишләп алай дисең? 30 яшьлеккә, 40 тага да ярый. Димәк, булганыннан риза булып яши. Ладно, ди. Синеке дә килешле булып чыкты бит, ә? Теге, ни? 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 Кыз өйдәме? Сорамады. Сездә бүген бәйрәм шикелле. Әле бәйрәм. Кадерле кунак көтәсез ахрысы. Зилә, балконга элгән гөлләреңне алып куй, әле бер дә килешле түгел. Алай икән. Шулай. Тәртип ярата торган кунак килә. Тәртип ярата торган. Ә исеме ничек? Ә исеме аның ни? Исеме күңел түрендә. Әйдә, Сәлим, чыккач. Миңа да кунак килүче булыр әле. Исәнмесез, сөекле туташ. Сезнең тавышыгыз Ни булган минем тавышка? йөрәккә ятыш. Ягымлы тавыш. Рәхмәт. Кайдадыр ишеткәнем дә бар шикелле. Хәтерегез яхшы, алай булгач. Һә, җырчы да булгач, слух та бар. Бер ишеткәнне тиз генә онытмыйсың. Рөхсәт итегез сезгә ямьле җәйнең матур гөлләрен бүләк итәргә. Рәхмәт, Шакир. Ач күзләреңне, Шакир. Ә Сез монда нишлисез, Зилия ханым? Мин, мин монда бер танышым нинди очрарга дип килгән идем. Монда башка беркем дә юк идеме? Юк иде. Зилия? Әү. Ни? Сез абонент түгелдер? Абонент. Ничәнче? 1313 абонент. Монда мы уйлаган идем мин аны? Нәрсә уйлаган идең? Соң, 2 тапкыр 13. Димәк, 4 тапкыр бәхетсез барыш. Шакир, монда беркемне дә бер-берсенә көчләп такмыйлар. Мә ул чәчәкләрне. Ярар инде. Син бу чәчәкләргә лаек, күрше. Рәхмәт. Ай, шушындый тәмле сүзләрең өчен үзеңне бер тәмле бәлеш белән сыйлармын әле, әгәр яратсаң. Яратмыймысың? Кара әле, Силия. Син дә ялгыз, мин дә ялгыз дигәндәй, ни әйтер идең? Әллә тагын. Әллә мин әйтәм, арадагы стенаны җимереп кенә куябызмы? Әгәр дә мин сиңа ошасам. Син охшамаслык кеше түгел. Гомер болай да кыска. Әллә мин әйтәм, бүген култыклашып кына кайтабызмы? Култыклашып. Култыклашып кайтыр идем дә ул, тик синең бер вакчыллыгың бар, Шакир. Нәрсә ул? Мин сиңа идән юганда чалбар балакларын сызганып куй дим, ә син соңга да сукмыйсың. Шул гынамы? Әлегә шул гына шикелле. Күчтәк эш бит ул. Менә башка вакытта идән юганда чалбар балакларын сызганып куя торган. Поправим эш. 3 секунд бит ул, менә. Кара әле. Шулаймы? Сызганып. Сызганып диген, ә? Сызганып бер исеме. Сызганып, Шакир Каян. Бар да булды шикелле. Артыгы менә. О, рюмкаларына кирәк. Ә ничәне куярга? Ничәне дип, Шакир үзенә абонент ияртеп кайтса, Зилияне ияртеп кайтса. алар дүртәү, без икәү, куй алтыны. Алай булмый. Әйше, Бәлки алар ялгыз гына кайтырлар. Шакир ялгыз кайтмас. Анысын тәгаен генә әйтеп булмый әле. Була. Кем булуыңа карамастан, алып кайтам, яшәп карыйм, диде Шакир. Ай-һай, теләсә кемне алып кайтырмын. Ә моның өстәлен ни өчен әзерләтә дисең? Тамагын кычытса бер сәбәп кирәк. Бик ялгыз кайтты шуннан. Әй, шунда аңлашылмый. Ялгыз кайтса кайгыдан эчә, парлашып кайтса да парлашып эчәләр. Ничә алыр иде ул? Ә? О, өстәл әзер. Хәзер бәйрәм итәбез. Синең ялгыз кайту хөрмәтеннән. Юк инде, без парлашып кайттык. Чынлап Зиләкәй. Чынлап яратып барасыңмы, Зиләкәй? Яраттым. Яраттым, Иләкәем. Аннан күренеп калганы, Иләкәем. Нинди көйгә? Безнең көйгә. Гомер юлларын үткәндә ниләр булмас дисәнә, Җаның тыныч булган чакта тормыш рәхәт дисәнә. Күңелләрдәге уйларны уртага салыйк әле, Гомер кыска, уйнап көлеп бер яшәп калыйк әле. Алып-алып кияле бер гөлендә ал дисәнә, Күңелем җырлап торгандай янымда кал дисәнә. Күңелләрдәге уйларны уртага салыйк әле, Гомер кыска, уйнап көлеп бер яшәп калыйк әле. Alo, İniş, син бәлеш пешерә беләсеңме? Беләм. Солмалы аш пешерү мы? Телем тарлык итте. Нәрсә? Ало, ало, кем бу? Эй, ало! Килеп кара күлмәгеңне, кил атым ки дисәнә, Сине генә, сине генә сөяр чагым дисәнә. Күңелләрдәге уйларны уртага салыйк әле, Гомер кыска, уйнап көлеп бер яшәп калыйк әле. Үстерермен синең өчен хуш исле гөл дисәнә, Булсын иде киләчәктә бәхетле.